Корбангали Тимергали улы Тимергалиев. 1924 елда Килдебәктә туган егет сугышка киткәнче бригадир булып эшли. Фронтка 1942 елның августында алына. 1944 елның 24 июнендә пулялар яңгыры астында яу кырыннан авыр яралы рота командирын һәм 10 сугышчыны алып чыга. 3нче дәрәҗә дан ордены белән бүләкләнә. 1945 елның 15 гыйнварында Польшаның Горны авылында барган сугышларда 2 пулемет ноктасын юк итә. Батырлыгы өчен 2нче дәрәҗәдәге дан ордены белән бүләкләнә. 1945 елның 22-24 апрель көннәрендә разведчиклар белән беренчеләрдән булып Нейса елгасын кичеп чыга. Автоматлардан атып, граната белән шартлатып, 10 немец солдатын юк итә. Бу батырлыгы өчен Корбангали Тимергалиевка 1нче дәрәҗәдәге дан ордены бирелә. Корбангали Тимергалиев 1982 елның 19 февралендә вафат була.